Агыйдел җәмгыяте уңганнары малларны уңышлы кышлату өчен азык әзерләүдә бар көчләрен салалар. Бүгенге көндә хуҗалыкта 300 гектарда күп еллык үләннәр чабылган, 410 тонна печән хәзерләнгән. Безнең иҗади төркем килгәндә хуҗалыкның Янтуган Сүлте авыллары янындагы кәҗә үләне үскән басуда кызу эш кайный иде. Хуш исле үләннәрне тырыш механизаторлар Олег Иванов һәм Зөлкәфир Әхмәтҗанов комбайннарда чабып чыккан. Кипкән печәннәрне тәҗрибәле хуҗалык уңганы Рәфил Әхмәдуллин быел сатып алынган өр-яңа вариант 450 пресс җыгышында пресслап рулоннарга төрә. Көненә 100-120 төргәк ясый ул. Хәсәд еллар инде механизатор булып эшләйм шушы басуларда. Быел инде печән ул кадәр теге корылык килү сәбәпле уш кетерлек түгел гәнешне. Булганын җыеп алырга итәбез, вакытында җыеп алырга тырышабыз. Иртә таңда кичкә чаклы инде эшләйбез. Әзер рулоннарны төяү эше җитез механизатор Зәбир Латыповка тапшырылган. Ә инде хуҗалыкның иң өлгер водительләре Азамат Сидиков белән Фәнзил Камалов МТЗ 12-21 Т-150 тракторларында Сүлтедәге ферма территориясенә ташып тора. Аларны Әхтәм Гыйләҗев өеп урнаштыра. Бүгенге хуҗалык буенча барлыгы 650 рулон печән хәзерләнгән. Эшләрнең югары дәрәҗәдә көйле баруында үз эшенең остасы булган тәҗрибәле баш агрономның Әнгәм Габзаировның һәм Сүлте Янтуган бригадалары управляющие Ирек Газизовның өлешләре зур. Печән хәзерләү кампаниясе тәмамлану белән агыйделләр стенаж базларын тутыра башлаячак. Гомумән, терлекчелекнең киләчәген бүген басу уңганнары хәл итә. Малларны уңышлы кышлату өчен биредә бүгенге көндә бар чараларда күрелә.